Кешке 9-шы ярты эфирде Татарстан хабарлары программасынын түп чыгарылышы студияда Фанис Камал Хайырлы киши, хәзер булачак темалар турында. Қозанның Совет районында яңа мәшһит ашылды. Тантанада Татарстан президенті қатнашты. Шушы изге эшләр Роза мәшһитен беренчеләрдән булып Фәризе Мәҗитова күрде. Yıllarda büküler 10 minutluk yolunu saat yarım ötərgə turu kilə. 6 tulğa 7 yaşı bir üydən 8 dəqiqə məktəbkə. Onların mana irtən qaşları maşında ötə indi. Balalar onda yoxdular. Qazanın Borisoglebsk bistəsində yaşayışlarının mənzarın İndilə Hüseynova da eşitib qayıtdı. Bu yılın dekabrından kommunal xidmətlər üçün tüləv qabat artırğa mümkün. Каждый, оплачивая за услуги ЖКХ, хочет услуги эти получать качественно. Халык һәм җәмәгать эшлеклеләре бу хакта ни уйлый, индексация ни кирәк. Бу хакта тулырак Рания Абдрахманова. Росгвардия һәм гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре республикадагы мәктәпләрне тикшереп чыгачак. Бүген Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов шундый йөкләмә биргән. Һәр уку учреждениесендә хәвеф сигналы, видео күзәтү, балаларны, әти-әниләрне үткәрү системаларының ничек эшләвен тикшерәчәкләр. Нәтиҗәләр президентка җиткерелергә тиеш. Мәктәпләрдә иминлек чараларын 26 сентябрьдә Ижауда булган фаҗигадан соң көчәйттеләр. Bugün Ижауда 88-ші мәктептегі фажиғада хәләк болған оқушылар һәм оқытушылар белән хушлаша башладылар. Иртүк математика оқытушысы Наталья Ведерникованы сынға юлға заттылар. Аның белән хушлашырға дистелеген шәкірті, шығарылыш сыйныф оқушылары, хызметташлары килген иде. Михайлы Архангел соборында 9 яшлык оқушы малай белән хушлаштылар. Шулай ук шәһәрнең башка чиркәүләрендә, мәчетләрдә дә бүген мәрәсимнәр бара. Исегезгә төшерәбез, сатыш вакытында 17 кешенең гомере өзелә. Хәләк булган малай кызлар 7'den alıp 16 yaşka kadar idi. Udmurti'de 3 günlük metem devam idi. Biz şuşu mektepte bulgan hizmet etken apanı jirledik. Bugün mene tağı bir şuşunda işlegen ir kişini jirleyibiz. Bu gailede de bu kaygı. Balalar gailelerinde bir girek de zor kaygı. Lakin bu gailelerde de şulayok kaygı. Allah-u Teala alarga sabırlık şulayok nasip etseydi. Татарстан Югары суды котлаулы җинаять эше буенча хөкем чыгарды. Казанда йөргән кызын һәм аның әтисе белән әнисен үтергән Рөстәм Мөхәммәдуллин гомерлеккә ирегеннән мәхрүм ителде. Без исегезгә төшерәбезик, әлеге фаҗига узган елның гыйнварында башкаланың Чуйков урамындагы фатирларның берсендә булды. Җинаять өчен ел ярым карадылар. Суд тутырышлары 5 айдан артык дәвам итте. Бүген хөкем карарын 2 сәгать ярым укыдылар. Ни өчен гаепләнүче үз гаебен танымады? Адвокатлар алга таба нишләргә җыена? Рүзәл Шарипофның суд залында репортажын карыйк. Бүген суд залында буш урын юк иде диярлек. Үтерелгән гаиләнең туганнары, гаепләнүче Рөстәм Мөхәммәдуллинның әти-әнисе килгән. Фаҗига Казанның Чуйков урамындагы йортларның берсендә узган елның гыйнварында килеп чыга. Монда Рөстәм Мөхәммәдуллинның йөргән кызы һәм аның әти-әнисе яшәгән. Тикшерү материалларыннан күренгәнчә, ноябрьдә яшьләр арасында аңлашылмаучанлыклар башлана. Гыйнварда ул кыз белән сөйләшергә теләп, аның өенә килә. Шуннан соң нәрсә булганын егет хәтерләмим дип барам. Ул көнне фатирда 3 кешенең үлгән гәүдәсен табалар. Кызның әтисенә 10, әнисенә 6 тапкыр пышак белән кадалган була. Кызда 13 яра, Рөстәмнең үзендә 10 җәрәхәт табыла. Эксперт фикерләренә ияреп, суд аларны егет үзе ясаган дип саный. Шуннан соң ул 4-нче каттагы фатир тәрәзәсеннән сикерә һәм исән кала. Рөстәм Мөхәммәдуллинны 2 һәм аннан да күбрәк кешене үтерү мәддәсе буенча гаеплиләр. Монда иң зур хөкем срогы гомерлеккә иректән мәхрүм ителү. Ләкин адвокатлар бу мәддә белән риза түгел. Алар әлеге гамәлне Рөстәм үз-үзен белештермичә башкарган дип бара. Ә ул мәддә буенча срок 5 елга кадәр. Бүген иртән соңгы сүз биргәч Рөстәм Мөхәммәдуллин гаиләнең туганнарының кайгысын уртаклашты. Судьядан тикшерү барышында ачыкланган дәлилләрне юкка чыгармауларын сорады һәм 105-нче мәддә дә буенча гаебен танымауын әйтте. Мин 3 кешене үтерүдә гаепләүләре белән килешмим, чөнки суд безгә өстәмә психиатр экспертизасы ясарга мөмкинлек бирмәде. Аның нәтиҗәсендә минем аффект хәлендә булуымны яки булмауымны раслап булыр иде. Суд бүген гаепләүче ягын алды. Рөстәм Мөхәммәдуллин иректән гомерлеккә мәхрүм итергә дигән карар чыгарды. Дөньяда иң кыйммәтле, иң яхшы, иң югары Xuday Tağala bergen turmuş, kişi turmuşu. Şuna göre, benim şey karar gadil çıxarılan.
законлы һәм гадел. Аллаһка шөкер. Ходай бар дөньяда, ходай бөтенесен белә. Ходай үзе бөтенесен урнаштыра үз урнарына. Гаепләнүченең адвокаты карар белән килешми, ул апелляция бирергә ниятли. Апелляция будете подавать? Безусловно, конечно. Точка не поставлена. Многоточие. Желаю всем. Мондый хәлгә бер кеше дә ләкмәсен һәм беркемгә дә үзенең гаепле булмауын дәлилләргә туры килмәсен иде. Үтерелгән кыз Камиля Тыхватуллинаның абыйсы һәм апасы бар. Рухи зыян өчен алар 1 миллион сум матди ярдәм алачак. Рузаль Шарипов, Вадим Илларионов, Яңагасыр каналы. Юллар киңәячәк, светофорлар һәм бөкеләр юкка чыгарга тиеш. Казанда Горки шоссесын реконструкцияләү план буенча бара. Казан читеннән М7 трассасына кадәр булган 11 чакрым юлны киңәйтәләр. Бүген эш барышы белән башкала мэры Илсур Мешинда танышты. Шунда ук күчмә җыелышта үткәрделәр. Анда әйтелгәнчә, хәзер читер материалларына бәйлелек юк, барысы да үзебездә җитештерелә. Юл киңәйтелгәч, Салават күпере микрорайоны, Асиново бистәсе һәм Яшелүзән районына бөкеләрсез генә чыгып булачак. Бүген нинди эшләр башкарыла? Киң юлны Қойшан ошарға жиналарсың, бұл қақта Елдір Сафиулин. Міне ол Қазанның Горки шоссесына шыға тұрған ел әлік мұнда бұжырайды, әбі ел зұр түзіліш башланды. Документтан көрінгенше, берде 6 полосалы ел, тротуар һәм велосипедта хәрәкәт итүшілер үшін айырым ел қорылған. Берде башқарылашақ ішлеріні енді қазір өк рәсімдегіне төгіл әшін барлықта да көрірге мүмкін. Міне бұ, мисал үшін шындай жер асты кешуі болашақ. Нәк міне шындай объекттар ярдәмінде, юллардағы светофорлар олына, һәм енді транспортерлары бірденде бүкілердегі тұтқарлықсыз, үзліксіз хәрәкәт итала деген сөз. 11 километр юлына кеңейтәләр, шул аралықта жер астында 3 һәм юл өстендә 2 юл шишелеше төзеләчәк. Бу участоктан сәгатенә 70 километр тизлек белән узып була ди белгечләр. Иртә кич бүкедә утыручылар моны зарыгып көтә. Машиналар торалар, бөтен кеше тора, иртә белән торалар, кич белән торалар. Юлларны төзергә кирәк, пробкалар бетер иде. Не хватает места, очень тяжело выезжать, особенно на выходных. Юллар тор, ял көннәрендә кичен мондагы күренешләр турында әйтеп тә торасы юк. Трассаны киңәйтергә кирәк. Объекттағы эш барышы белән бүген мэр Илсур Мешин танышты. Бирдәге төзелеш зур Казан бычрасындагы эш күләменнән дә күбрәк. Бу башкалыдагы тагын бер зур юл Вознесение трактын төзүгә тиң диләр. Горки шоссесын киңәйтү өчен милек хуҗаларыннан 30лап участокны сатып алырга туры килгән. Инженер челтәрләрен дә үзгәртәләр. Шул эшләрне башкарганда хәтта Киров районы халкы 2 көнгә газсыз да калды. Нәтиҗәдә башкалага керү чыгу юлында бөкеләр бетәргә тиеш. Бигрәк тә Солат күпере микрорайоны, Урман орягы һәм Асино бистәләрендә яшәүчеләр өчен уңайлы булачак. Первый этап, который уже разгрузит движение. Реконструкция на бренчий табан келеси илга түгелдерге жинабыз. Фрунзе һәм Болотников урамындагы юл шишелеше ачылырга тиеш. Бу инде юлда хәрәкәт итүне җиңеләйтәчәк. Юлны төзекләндерү өчен 27 миллиард сум акча бүленгән. Монда көн саен 30 берәмлек техник һәм 100гә якын кеше эшләй. Яңгыр яуса да туктап тормыйлар. Без монда парабрик куябыз, асфальт. Чтобы асфальт ямыз, монда асфальт куябыз. Тезрәк эшне бетергәк. Безгә основное еще әйтелгән нәрсә, чтобы тез-тез бетерергә. Иртәнге сәгать 6-дан 5-гә хәтле эшлибез. Кичке. Монда әйтүләренчә, юл төзелешенең әлеге 6% башкарылган. Һава торышы да санкцияләр белән бәйле бүгенге икътисади шартлар да эшкә комачауламый диләр. Сложности с поставкой нет. Чит ил товарларына бернинди бәйлелек тә юк. Мондагы төзелештә кулланыла торган барлык материаллар үзебездә җитештерелә. Кыйынлыклар күрмибез. Горки шоссесын тулысын чәтсезлекләндерү 2025 елда төгәлләнәчәк. Илдар Сафиуллин, Олег Мыльников, Яңагасыр каналы. 10 минутлык юлдан сәгать буе баралар. Казаннан Борисоглебский бистәсе халкы һәр иртә транспорт бүкесендә утырырга мәҗбүре. Моннан башкалага нибары бер юл. Мәктәп, балалар бакчасы, сырхауханә дә шәһәрдә урнашкан. Инде 20 ел элек безгә яңа юл төзибез дигәннәр иде. Ул генераль планга кертелгән дип бирдәгеләр. Эшнең ни өчен узакка сузылганын Инзилә Хөсәйнова ачыкларга тырышты. Марсель Вагызов Борисоглебск бистәсенә гаиләсе белән 5 ел элек күченеп килгән. Башкала читендә генә матур, уңайлы урын булганга сайлаганнар. Мәктәп яшендәге 2 балалары бар, ләкин иртәләрен аларны мәктәпкә илтү башка бер бәлә булды дия тикше. Бүген көндә садик мәктәпкә илтү иң зур проблемаларның берсе. Моның өчен бер кеше эшләмәскә тиеш, 6 тулгач 7 яшьлек үтәр өйдән 8-дәге мәктәпкә. Аларның менә иртәнге ашлары машинада үтә инде, балалар шунда җыктылар. Чөнки иртәнге яктан һәм кичке якта без инде менә Без шушы основной улы юлга чыгыр өчен километр ярым, 2 километрга кадәр пробкага торабыз.
ирте белән 100дән артык башлангыч сынф укучысын мәктәп автобуслары алып китә. Сәгать 7дән башлап 3 рейс ясыйлар. Соңгысы 8дә кузгала торганы, һәр вакытта да дәрес башланганчы килеп җитеп өлгерми ди мәктәп директоры. Югары сынф балалары арасында җәмәгать транспортында йөрүчеләр дә бар, ләкин ул сәгатенә бер тапкыр гына килә. Ребенок учится в 36-й гимназии. Минимум 16 яшлык кызым Қозанның 36-й гимназиясində білім ала. Автобусқа бір гіне минутқа үлгірмесе де тоғын бір сағат күтесе. Мәктепке сынға қолмасы үшін ол авиацилиш районына қадар жеу шығып кете. Шуннан башқа автобусқа отыра. Ол бетелі балық болмаған бала, ут етіп тұрабыз. Әқыш күннәрінде буранларда нинди хәл болғанын өзіңіз көз аллағыз. Бестеден балалар оқыған мәктепке қадар 6 шақырым оран. Біз бұйылны 10-15 минутта өтебіз деймінді яшаушылар. Ләкин мінә ертелерін барысы да ішке һәм укырга ашыкканда сәгать хәтта сәгать ярым бөкләрдә утырырга туры килә. Бистәдән Казанга таба нибары бер юл бар. Борисоглебскида мәктәп тә, балалар бакчалары да, медицина үзәкләре, мәдәният йорты да юк. Аларның барысына да якындагы бистәләргә яки Казанга йөрергә туры килә. Поселокта менә бер генә чыга торган юл. Әгәр дә дөнья хәлен белеп булмый, алам сакласын бер хәл булса, безнең чыгарга бер юл булып торып, безнең бөтен поселок чыкса, без чыга алмыйбыз моннан. Біз мына жолны күтәбез, біздің жол бұларға тегеш авторының қашыға тұрған жол. Ол жол болса, біздің хотя бы кішілер бетіп, кімдір бүтін кіші балаларына үлкмей мәктепке, кімдір кетер шында да, и біздің жол уже пробкалар уже болмай біздің. Бірі де яшаушылерге енді 20 елдан артық, бестеден Яңа Савин районына таба туры жол болашақ деп ұшандыралар. Ләкин көргенігі ше бірі де қыр хәм суқмақтан башқа жол жоқ. 2000-ші жылы участок алдық. Кадышевада бізге участок берділер. Қарадым проектіні жол өтірге тиеші авторының яннан. Авторының яннан тіге трассаға шығарға жол боларға тиеші. Міне уже 22-ші жыл кетті. Жол жоқ. Хәзер мында машиналар саны юл салғанда исәпләнгәннән 2 тапкырга артып китә. Бистәдән чыгу юлындагы бөкләр кайчан бетәр? Без бу сорау белән авиатүзелеш һәм Яңа Савин районнары хакимиятенә мөрәҗәгать иттек. В рамках национального проекта безопасной качественной дороги Имин сыйфатлы юллар ил күләм проекты нигезендә 2023 елда Бистәдән чыгу юлына ремонт ясалачак. Шулай ук машиналар агымын килеу буенча да эшләр башкарылыр дип көтелә. Ә киләчәктә генераль план буенча бердән М7 трассасына кадәр тагын юл салынырға тиеш. Генераль планда бу юл шыннан да бар. Тик әлеге аны төзү үчүн акча юк деп билдирдиләр шәһәр мэриясында. Яңа юлның 2040 елга кадәр төзүлүргә тиешлеген искәрттеләр. Бәлки 20 ел ук көтәргә дә туры килмәс ди җитәкчеләр. Бюджеттан акча бүленеп бирүгә бу эшкә кирешәчәкләрен ышандыралар. Инзилә Хусәйнова, Алмазы Динов, Владимир Гурьянов, Яңа Гасыр каналы. Россияда тора коммуналь хезмәтләр өчен тарифларына ярты елга иртәрәк индексацияләргә мөмкиннәр. Быел бәя 1 июльдә бер арткан иде, инде киләсе елга артырга тиешлесен быелны 1 декабрьнә күчерергә җыйналар. Бу хакта Россиянең икътисади үсеш министрлыгы хәбәр итте. Киләсе ел ярымда бәя башка күтәрелмәячәк дип белдерделәр. Бу нигә кирәк соң? Экспертлар нәрсә ди? Фикерләрен Рания Абдрахманова тыңлады. Бар нәрсәгә счетчик, суга, газга, утка. Инде белмибез хәзер нәрсәдән экономить итәргә дә. Фәхретдиновлар гаиләсе Востани урамындагы йортта 50 ел яши. Коммуналь хезмәтләр өчен 9 сум түләгән вакытларын хәтерлиләр. Хәзер ел саен җәй уртасында арта. Быел исә кыш башында арту ихтималы килеп чыкты. Ай саен түләп торабыз, нихәтле акча түлибез. 2626 сум. 49 тиен августта килгән. Вот. Әле моңа жылылык. Жылы юк монда әле. Жылы булмаганга күрә без әнә кондиционер включайтып жылынабыз. Зато электричествога бик күп килә. Менә бу жылы без электричествога 1000 тәңкә безнең электричествога артык килә. Россиядә коммуналь тарифлар 2013 елдан бирле елга бер мәртәбә индексацияләнә. Искәрмә булып 2019 ел гына тора. Ул вакытта өстәмә түләүгә салым ставкалары күтәрелү сәбәпле индексацияны елга 2 тапкыр гыйнвар һәм июль айлары да уздырдылар. 2020-дән исә индексацияның графигы кабат үз киенә кайтып, елга бер мәртәбә була башлады. Быел тагын искәрмә булмагае, торак коммуналь хезмәтләр өчен тарифларны планлаштырылганнан ярты елга иртәрәк күтәрергә җыйналар. Агымдагы елда 2-нче тапкыр декабрьдә. Бу өстәмә индексация түгел, бу киләсе елгы 1 июль индексациясенең вакытын күчерү генә дип аңлаталар ведомствода.
Әлеге үзгәреш ил буйлап тора коммуналь хуҗалык инфраструктурасының үзлексез эшен тәэмин итү һәм аның үсеше өчен кирәк. Шулай ук халык өчен сыйфатлы тора коммуналь хезмәтләр күрсәтү дәрәҗәсен саклау өчен тарифларны индексацияләү хисабына җылылык трассалары, су үткәргечләр һәм башка объектлар яңартылачак. Бәя үзгәрү кайнар һәм салкын су, ут, җылылык, газ һәм каты калдыкларны чыгаруга кагыла. Индексация 9%-тан да артмаска тиеш диелә хәбәрдә. Ягъни күрсәтмә үз кешенә кергәч әйтик, 3 кешедән торган бер гаиләнең айлык түләве урташа 300 сумга артачак дигән сүз. Индексацияләүнең төгәл процентын һәр төбәк үзе хәл итә. Россия Дәүләт Думасы депутатларының берләше моның белән килешми. Әлеге хәл түләмәүчеләр санын арттырачак диләр. Хәзер илнең министрлар кабинеты рәисе Михаил Мишустин исеменә хат әзерлиләр. Әмма шул ук вакытта кайбер белгечләр индексация вакыты күчүнең сәбәпләре нигезле булуын әйтә. Для того, чтобы система жилищно-коммунального хозяйства работала. Торак коммуналь хуҗалык системалары һәр вакыт тулы көченә эшләсен өчен челтәрләрне яңартасы бар, халыкка моны аңлатырга кирәк. Бу очракта су үткәргеч торбаларына яңарту кискен проблема булып тора. Су белән үзлексез тәэмин итәргә тиешләр. Сыйфатлы хезмәт шундый була бит. Ә безнең канализация, су үткәрү тармакларында бүген проблемалар күп. Әлегез менә күз алдына китерик. Январь айында, декабрь айында салкын 30 градус салкынлыкта безнең ярты район Ильянда уңына йорт отоплениесез калса, ул вакытта безнең халыкка авырлык килмәс микән? Анда социаль напряжение булмас микән? Менә ул яктан да карарга кирәк. Яңалык хакында халыктан да сораштык. Понятное дело, то, что придется где-то экономить. Аякна юрганга карап сузарга туры килечек инде. Акчаны кысыбрак тутарга. Нишлисең? Для нас будет очень ощутимо. Безнең гаилә өчен сизелерлек булачак. Хезмәт хакы бердә артмый, ә бәяләр һаман үсә. Шул ук вакытта белгечләр социаль түләүләрнең индексациясе дә әлеге карарны исәпкә алып уздырылачак дим. Барлык ташлама һәм социаль ярдәм чаралары үз көчендә калырга тиеш. Рания Драхманова, Вадим Илларионов, Рәмзил Гарипов, Яңа гасыр каналы. Қазан мұсылманнары үшін зор вақиға бүгін яңа мәшет ашылды. Ол Сечені форамында орнашқан Совет районындағы әлігі микрорайында мыңаршы мәшетлер ғұммен болмаған, шуңа ихтияж да зор. Тонтанаға президент Рустам Миннихановның да келуі оңа айрым бір түсмір үстеді. Икі манаралы, икі қотлы ғибадат йұрты Рауза есімі білен аталған. Бұл есім мәшет салдыруыны башлап жүрген Татарстанның финанс министрі Ради Хайзатуллинның әнисі құрметіне берілді. Тонтанадан Феруза Мәжитова. Яңа мәчеттән тәүге озан яңгырый һәм беренче җәмәгать намазы укыла. Анда президент Рөстәм Миңнеханов һәм Татарстан мөфтие катнаша. Башкаланың бу микрорайонында моңарчы мәчет бөтенләй юк иде. Якын тирәдә яшәүчеләр аны озак көткән. Әлбәттә, шушы изге эштә катнашкан бар кешеләргә ғибадат йортын махсус проект буенча салганнар. Ишектән керүгә Коръәннән әти-әнине хөрмәтләү турында аятлар язып эленгән. Мәчетнең Рауза исеме белән аталуының да аерым мәгънәсе бар. Төзелешне башлап йөрүче финанс министры Радик Гайзатуллинның әнисе хөрмәтенә бирелә. Бу мәчет абыйлы энеле Гайзатуллиннар ярдәме белән төзелгән беренче генә ғибадат йорты түгел. Бу районда үз туган авылларында Рәүф мәчете бар. Әлеге ғибадат йортын салып чыгарга бик күп мәрхәмәтле кешеләр ярдәм итте, ди министр. Бик Алла рәхмәтемне әйтәсем килә инде. Менә беренче чиратта президент Турцга, маған осынай үлфатшын айтасым келе, Альберт Кашабыч, Рустам Султиев, Рустам Нуркасимович, Узелия Мухарлямын, Зефер Фанил Шигараев, Тахауддинов Шахарат Фахразович, Рамис Рейсович, Альберт Шамилович, менә башында ук менә бу кешеләр бик зур ярдәм кулы суздылар. Шуңа күрә ихлас күңелдән барлык кешеләргә дә олы рәхмәтемне әйтәсем килә. Мәчетне телим инде Ходай тәгалә насыйп итсен инде бу мәчет бәхетле, нурлы, иманлы мәчет булсын иде. Гасырларга халыкка хезмәт итә торган мәчет булсын иде. Мәчетне ел ярым ичендә төзгәннәр. Узган елның апрелендә нигезенә беренче ташны салалар. Мәйданы 1000 ярым квадрат метр. Һәр мөселман кешесе өчен ишекләре ачык. Совет районында җитмәде шул. Совет районында тагын мәчетләр кирәк булачак, әлбәттә. Кеше намазга басса, Куран укыса, җан рух тынычлана. Монда өйләнешкәндә никах уку, бала тугач исем кушу өчен бүлмәләр бар.
бар. Мәшһүрнең икенче каты тулысынча хатын-кызларга багышлап эшләнгән. Монда Коръан укыу сыйныфлары, дини темаларга конференцияләр уздыру бүлмәләре бар. Бизәлешкә килгәндә ачык төсләр хөкем сөрә. Диварларны алыйкмы, келәмнеме, татар орнаментлары өстенлек итә. Мәшһүрнең имам хатыбы Илнур хәзрәт Вафин октябрьдә дин дәресләре башланачагын әйтә. Остазларны дини укыу йортларыннан чакырганнар. Мәдрәсә шикелле без эшләдек, мәчет ишендәге мәдрәсә, монда класслар да булачак. Якын тирәдә яшәүчеләр мәчет ачылуын бик көтте ди хәзрәт. Инде хәзер үк садака бирергә керүчеләр дә бар. Менә күрдем, Ишкырымда менә шушындый матур яңа мәчет бар икәнлеген. Менә хәер бирергә дип кирип кирдем инде хәер бирергә дип. Рауза мәчете мусульманнарны якын айтучы дини үзәк булыр дип өметләнәләр диния нәзәрәтендә. Аның манарасыннан көненә 5 тапкыр намазга чакырып, азан яңгыраячак. Фәризе Мәҗитова, Рәмзир Гарипов, Владимир Гурьянов, Яңа Гасыр каналы. Донецк һәм Луганск халык республикалары, Херсон һәм Запорожье өлкәләренең Россия составына керүе буенча референдум тәмамланды. Ул 23 сентябрьдән башланган иде. Бу мәсьәлә буенча тавыш бирү тәкъдимен шул төбәкләрнең җитәкчеләре ясады. Владимир Путин исә Запорожье, Херсон өлкәләре һәм Донбасс халкы кабул иткән карарны хуплаячагын әйткән иде. Донецк халык республикасында участокка килүчеләрнең 99% Россия составына керүе өчен тавыш бирә. Луганскида 98%, Запорожье өлкәсендә 93% артык. Херсон өлкәсендә 87%, тавыш бирегә 92% халык килгән. Суд приставлары хәрби бәрелешләрдә катнашучыларга карата моңарчы кузгатылган эшләрне кичектереп торачак. Федераль хезмәттә хәбәр итүләренчә, бу махсус хәрби операциядә катнашучыларга ярдәм йөзеннән эшләнә. Канунга үзгәреш кертелгәч, Украина территориясендә ДНР һәм ЛНРда махсус операциядә катнашучылар хәрби бәрелеш ветераннары статус алачак. Аларга карата кузгатылган эшләрне туктату өчен гариза язарга һәм махсус хәрби операциядә булулары турындагы документны күрсәтергә кирәк. Бурычларын алар дәүләт хезмәтләре порталыннан карап Блола. КамАЗ мастер командасы быелгы Дакар раллиында куелган талаплар белән риза түгел. Бу хакта команда әгъзалары хәбәр итте. Алар сүзләренә караганда, ярышларда катнашу өчен Халыкара автомобиль федерациясының анкетасын тутырып имза куярга кирәк. Ә документта Украинадагы махсус хәрби операцияны кире кагарга дигән таләп тә бар. Команда моның белән килешми, документның эчтәлеге сәяси мәсьәләләргә кагыла һәм спортчылар өчен шартларны буза дип саный КамАЗлылар. Бүгенге катлаулы вазгыятьтә без туган илебез белән бергә ile команда сайтындагы хәбәрдә. Казаннан Төркиягә кадәр билет бәясе 1 миллион сумга кадәр кыйммәтләнгән. Өлешчә мобилизация башланганнан бирле авиация һәм туристлык агентлыгы хезмәткәрләре Төркиягә очарга теләүчеләргә хезмәт күрсәтеп өлгерә алмый. Бу хакта тулырак Реальное время интернет газетасыннан укыласыз. Бүген Рөстәм Миңнеханов Иннопрактика институты һәм инновацияле инженеринг үзәге коммерцияле булмаган оешмасы вәкилләре белән очрашты. Алар республикада импортка алмаш һәм кооперация мәсьәләләре турында сөйләштеләр. Президент билгеләп үткәнчә, Татарстан сәнәгать өлкәсендә алга киткән төбәк булып санала. Бездә нефть табу, нефть химиясе һәм машина төзелеше тармаклары аеруча үсеште. Хәзер мөһим мәсьәләләрнең берсе импортка алмаш табу һәм оешмалар эшенә яңа инновацияле технологияләрне кертү. Бүген Фәрит Мөхәммәтшин Минем цифрлы Татарстан рәсем конкурсы җиңүчеләрен тәбрикләде. Ул укучылар арасында беренче тапкыр үткәрелә. Аны республикада цифрлаштыру елы булуын исәпкә алып, Дәүләт Советының Мәрхәмәт Хатын-кыз депутатлар берлеге оештырган. Бәйгегә 150 гариза кабул ителә, алар арасыннан 45 җиңүче дә билгеләнгән. 26 укучыга махсус приз бирелә. Мондый бәйгеләр балаларга креатив фикер йөртү сәләтен үстерергә ярдәм итәр дип өметләнә парламент рәисе. Шул ук вакытта интернет кулланганда алар нинди контенттан файдалана. Моңа ата-аналар игътибар бирсин диде Фәрит Мөхәммәтшин. Караңыз әле әзрәк. Чем интересуется? Там много таких вещей фейковых. Балаларны хатартырга, балаларны каяндыр тәртипсезлеккә өйрәтергә. Обратите, пожалуйста, на это внимание. Детей прошу. Все ценное берите. Гараб галимнәре Коръанның Казан басмасы тарихы турында китап язган, андагы аятлар, сүрәләр, хаталарны барысын да тәфсилләп аңлаталар. Бүген Казанда узган халыкара мусульман җыенында аның русчага тәрҗемәсен тәкъдим иттеләр. Безгә Мисыр, Гыйрак, Иордания, Мароккодан галимнәр, дин һәм фән белгечләре дә җыелды. Әлеге вакыйга Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен рәсми кабул итүгә 1100 ел тулуга багышлана. Татарстанда дин үсеше, мусульман дөньясының нинди үзгәрешләр кичерүе турында Инзилә Хөсәйнова.
Xalqara Müslüman Jiyini Qur'an oqudan başlanıp ketti 1803 yılda Qazanda birinci basma Qur'an dünya kurgan bula. Bugünkü Xalqara konferensiyada onun Müslüman dünyasına yığıntısı, ähemiyeti turunda söz bardı. Qasırlar devamında izgi kitabını bastıru işi nəqmine Qazanda şıqqan basmağa nigizlenib işlene. Eğer Tatar halkı Müslüman dünyasına, Müslüman galemine, ümmetine basma Qur'an'dan başka bir nesine yetmezse de şunsa da jitek kalır idi. Yeki bizim neşoşu birinci Qazan basması, ul bizim Müslüman galemine birgen alı bulayabız, bizim ilişibiz, bizim kırkken şunday tırışılığımızın alı jimeşi neticesi degen söz. Bu yıl birgə Misir, Irak, Yardani, Marokko'dan galimler kilgen Irak bilgişleri til meselesine ayrım ihtibar bireler. Onlar Qazan basmasının tarihi turunda Gərəb tilinde yana kitap yazgan, ul tiz orada Rus tiline de tercüme etdi. Bugün oturuşta onu Müslüman dünyasına təqdim etdiler. Yani lillahi elhamd bi anna cumhuriyet Tataristan sabaqat Qazan basması çıkıda Tatar halkının rolü büyük zor. Onu bastırıp olar Mekke, Medine şehirlerinde uldurdular. Qazan bu ince seyahat vaktinde biz bunda soklanıp olgan tarihi binalar bilen tanıştık. Halk medeniyetin, gırf adetlerin, dinin soklap kolalgan. Bu zor kürtetmiş. Meşitler aşu, usip kilişi bunga medreselerde dini terbiye bir ujiyinde bu haqta da söz buldu. Bir nişe qasırelik basılgan Kur'an basması bilen bir retten Sovet şırında şıkkan izgi kitaplarının tarihin öğrenüde kileşekke maksat edip koyuldu. Kur'an o her Müslümanın izgi kitabı. Kur'an arkasında Tatar halkı zor usuşlarga iriş aldı. Din ülkesinde gine tügül, fen ülkesinde de, medeniyet ülkesinde de bizim halkımız Kur'an arkasında usuşka irişti. Çünkü Kur'an her kişini gidim alırga çakıra, hem ruhiyaktan hem maddiyaktan usurga çakıra. Kitapları qasırlar devamında quldan qulğa köşib kileşek buğunlarga miras bularak qaldırılgan. Hazır olar jintikləb irenile, xotaları tüzetile, həm yonadan bastırıla. Məsələn, bu yıl ginvar oyunda başqalada Qur'an'nın qul yazma mızxafin yaza başladılar. Onu əzirlərgə 2 yıldan artıq vaqt kiteşek di bilgişlər. Bu tarixi qiymətlərini ruhi mirasıbızın soqlap qaluda. Toğın bir adım. İndilə Hüseyinova, Daniil Filatov, Yonga Qasır kanalı. Bugün gəminə şular idi. Sələmət bulğuz. Сәнсіз эфирда хабарлаушы чыгарылышым сүзне ганачның мәгълүматыннан башлыйбыз. Daniil Meister жанығы стилеген корпусы жиһазга сентябрь озагына кадәр 5% ташлама бүләк итә. Ә хәзер үк шалтырасагыз жиһазның дизайн макеты һәм киле пүлшәү бүләктә. Вакытны сузмагыз, шалтыратыгыз телефон 267-166. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта бүгелмә баулы азнакай әлмәттә болытлы, яңгыр явачак 9 градус жылым. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама яршалы Алабугада сүрән көн температура 7 градус. Төньякта Актаныш Шагыржи Менделеевскида яңгырлы көнне жылылык нибары 6 градус. Төньяк көнбатышта Арча Кукмара Балташта болытлы, яум төшүмнәр температура 7 градус жылым. Көньяк көнбатышта Бугарбай Шүпрәлдә яңгыр явачак 12 градуска кадәр жылытам. Чистая нурлатма батышта яңгырлы 8 градус жылы. Жел күн батыштан орташа тезлектә. Алдагы көннәрдә синоптик хәл үзгәрми. Мәркәзебез Казанда болытлы көн яңгыр явачак. Температура көндез 8-10 градус жылы. Жел күн батыштан орташа тезлектә. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 754 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмач адымлылыгы 93%. Һава дәрәҗәсе турында әлегә менә шулар иде. Исәнемен булыгыз.